Hürmetli okuşum meni автор буларак берничә юнәлештә эшли торган язучы дип белә. Күп кенә китапларым минем проза әсәрләреннән тора. Хикәя, повестьлар һәм парчалар. Парча 5-6 парча китабы бар минем. Һәм фәнни юнәлештә эшләүче галим дип бигрәк тә татар теле мәсьәләләре, татар теле генә түгел, татар сөйләме мәсьәләләренә багышланган хезмәтләрем шактый. Bu kitabım benim, Яңа балакаем, birinci юнәлештәге китап, ул парчалардан тора. Өстәлеге ягыннан парчалардан торган кыйсса дип атала. Парча ул тормышның бик реаль фактларыннан, тормышчан, хискә һәм акылга тәэсир итә торган манзара күренешләрдән тора. Менә шуларны берәм-берәм җыеп, ел фасылларына да бәйләп, табигать фасылларына, бигрәк тә кеше холкы, характерына бәйләп, бик вак кына күренешләрдән дә фәлсәфи нәтиҗәләр чыгарып языла ул парча. Китабымның икенче өлеше тора хатирәләрдән. Монда безнең күренекле генә кешеләребез, әйтик, журналистлар җитәкчесе Флорид Агзамов, Гарәф Шәрәфетдинов, Поварисов, Сибагатов кебек күренекле галимнәребез, Вахит Абыйхаков һәм башка шулай ук язучыларыбыз, аларның әдәби тел осталыгына кагылган фәнни хезмәтләр тупланган. Шулай итеп, бу яңа китабымны укып, фикерегезне әйтерсез дип уйлап калам. Рәхмәт.